Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Эфирда теләче телевидение саатына вакыйгалар тапшыруы. Сезнең белән студияда Лилия Кыямова. Бүген безнең программада. Ел укытучысы 2016 бәйгесенең район туры җиңүчесе кем булды? Әфган сугышында һәлак булган батырларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. 15 февраль Совет гаскәрләрен Әфганстаннан чыгарылган көн иде. Миннегали Сафин призына быел да балалар һәм яшүсмерләр арасында көрәш бәйгесе үтте. Быелгы ел укытучысы 2016 бәйгесе Үзәк урта мәктәбендә үтте. Бу көнне бәйгедә катнашучылар тагын бер кат үз осталыкларын күрсәтте. Бәйгедән Илмир Ахмаджанов сюжеты. Үзәк урта мәктәбендә республиканың ел укытучысы 2016 бәйгесенең район этабы узды. Бәйге Үзәк урта мәктәбе укучыларының концерты белән башланып китте. Конкурста район мәктәпләреннән килгән 15 мөгаллим катнашты. Алар арасында Алан урта мәктәбеннән Альбина Хәсәнова да бар. Укучыларга җәмгыять һәм тарих фәненнән белем бирүче укытучы бәйге алдыннан үзенең кичерешләре белән уртаклашты. Мин үземне һәрвакыт дәрестәдем. Конкурсларда, ярышлар булсынмы, бөтен җирдә бер төсле тотарга тырышам. Шуңа күрә бу конкурста мин уйлыйм, алып борчылырга әйбер юк. Монда безне күтәреп торырга үзебезнең педагог коллегаларыбыз килде. Без шуларның көчләренә ышанабыз, аларның ихтирамын тоеп торабыз. Мин уйлыйм, бу конкурс шуңа күрә ул безгә ниндидер бер теге ништәйтем соң этәргеч тә булачак. Алдагы эшебездә яңа урлар яулауда. Гомуми эш стажым минем 27 ел, мәгариф системасында 10 ел эшлим. Яшьләр алар безгә караганда ничектер мобильләшә беләләр, җәмгыятькә яраклаша беләләр. Аларның шул сыйфатлары безгә аерып тора. Шуңа күрә мин уйлыйм, монда яшьләр, картлар, өлкәннәр арасында стратификация бүлемләре булырга тиеш түгел. Мин әлемләрне баглап торам, яшь кенә укытучыларыбыз бәлки безне уздырып җибәреп, безгә алардан нәрсәләр булса өйрәнергә кирәктер. Бәйгедә катнашучыларның осталыгына район мәгариф бүлеге җитәкчелегендәге мәртәбәле комиссия бәя бирде. Хезмәтләрен күңел белән биреп башкарган укытучылар коллегаларына үз фәне буенча дәрес күрсәтте. Бүгенге заманда һәр яктан сәләтле балалар күңелен аңлый белүчеләр генә мәктәптә укучылар белән эшли аладыр. Кирәк вакытта алар кулына гармон ала, матур итеп җырлый да. Алымәтәскә урта мәктәбеннән Булат Нигъмәтҗанов та шундыйлардан. Ул укучыларда музыка һәм рәсем сәнгатенә мәхәббәт уята. Ел укытучысы бәйгесенең район турында да икенче тапкыр катнаша. Мин бу бәйгедә 2008 елда бер катнашкан идем. Анда әйбәт кенә чыгыш ясадым, катнаштым. Һәм бу бәйгене кирәк дип саныйм. Ни өчен дигәндә, укытучы һаман алга барырга тиеш, үсендә эшләргә тиеш, яңа усуллар, технологиялар кулланырга тиеш. Һәм бу бик шара кирәк дип саныйм. Менә әйтеп киттегез бит инде 2008 елда катнашкан бар иде дип. Әзрәк үзгәрешләр бармы, камилләшкәнме, юкмы, ничегрәк сезнең күзлектән? Үзгәрешләр күп. Яңадан яңа технологиялар, яңа усуллар, яңа структуралар, аерма күп. Һәр катнашучы бәйгегә ныклап әзерләнгән. Алар бәйге барышында үзләренең осталыкларын, тәҗрибәле укытучы икәнлекләрен тагын бер кат расладылар. Гомерен укытучылык хезмәтенә багышлаган мөгаллимнәр белән беррәттән яшьләр дә бәйгедә үзен сынады. Мондый бәйгеләрдә катнашу минем өчен әле ул яңа тәҗрибә. Мондый төр конкурсларда катнашканым юк алдан. Эш стажым инде 3 елга тулмаганга мин яшь специалистлар списогына кирдем инде. Һәм безнең номинация ул педагогический дебют. Мин кичкенәдән инде мәктәптән укыган беле конкурсларда катнашырга бик яратам. Һәм мондай эшләргә бик дә ничек дип әйтим инде, бик кызыксынып тотынам, бик зур тырышлык белән әзерләнәм һәм катнашырга мин бик риза. Җиңүчеләр арасында беренчелекне Үзәк урта мәктәбеннән Лилия Мортазина яулады. Яшь укытучылар арасында җиңүне Кече Кибәхуҗа урта мәктәбенең инглиз теле укытучысы Лютия Хәбибуллина яулады. Җиңүчеләр Кукмара районында узган ел укытучысы 2016 бәйгесенең зона турында катнашып кайтты. Илмир Ахмаджанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. Әфган сугышында һәлак булган батырлар бер кайчанда онытылмый. Алар якыннары күңелендә генә түгел, сугышта бергә хезмәт иткән иптәшләре күңелендә дә саклана. 15 февраль интернациональ сугышларны искә алу көне иде.
Быел Афганистаннан Совет гаскәрләре чыгарылганга 27 ел тулды. Ләкин Афганистан вакыйгалары илебез тарихына мәңгелеккә кереп калды. Таулы илдә 9 ел һәм 51 көн барган каты бәрешләр халкыбызга исәпсез хәсрәт алып килде. Теләче районыннан 42 кеше Афган сугышына китә. Канлы сугышта Янбулат егете Миннегали Нагуманов, Тиләҗедән Илшат Хәйруллин туган якларына исән кайта алмады. Ана без елдагача инде 15 февраль, шушы 89 елдан башлап, ошо бәйрәмне зур итеп уздырып китәбез. Елдагача менә шул Афган сугышында катнашкан барлык райондашларыбызны җыябыз. Шушында менә мәңгелек хакыйгатьне ефәтләр куеп, яклар куеп, соңыннан менә монда сезнең районда, Теләче районында безнең ике үлгән егетебез бар, башлама салып калдырган. Шуларның өйләренә барып, әтәйләренә, хәлләрен белеп, аларга менә кичкенә бүләкләр әзерләп, бу ел инде менә алар берсе без аларның мемориаль такталар куярга, шунда барып кайтабыз алар берсе. Бу инде беренче яктан карасаң инде балаларга дагы патриот тәрбия бирә. Бу көнне батыр егетләрне сугышчан дуслары искә алды. Сагышлы чара район мәдәният йорты каршындагы обелиск виноклар, чәчәкләр куюдан башланып китте. Биредә Афган сугышында һәлак булганнарның рухы 1 минутлык тынлык белән искә алынды. Ул чорда Афганистан җирендә күпләргә хәрби бурычны үтәргә туры килә. Алар арасында баланыш егете Рифнур Насыбуллин да бар. Сугыш беткәнгә байтак еллар узса да, аның хәтерендә шомлы вакыйгалар бүген генә булган кебек. Бу көннәр әле һаманда күңелдә саклана, уларны тизгә онытып булмыйдыр инде. Ямында булган иптәшләребезнең егетләр дә аларны онытылмыйдыр дип уйлыйм инде. Тизгә онытылмый бу илләрендә булган вакыйгалар һаман күз алдында тора әле. Афган сугышында батырларча һәлак булганнарның якты истәлеге онытылмый. Алар белем алган мәктәпләрдә махсус стенд почмаклар эшли. Миннегалим абый белән горурланабыз. Ул авылыбызның горурлыгы. Менә әле дә мәктәптән балалар белән алар турында гына сөйләшеп килдек. Әле менә шушы афганчыларны күргәч тә күңел ничектер моңсуланып китте. Алар кайчандыр шул Афган сугышына барып, үзләренең интернациональ булышларын үтәп кайтканнар. Алар арасында безнең Миннегалим абый да булган. Менә шушы аның инде соңгы язган хатлары белән дә укыдык без балалар белән. Ул Афган тауларына карап, үзенең менә шушы безнең Янбулат тауларын искә төшереп кайтам дип язган булган. Бу көнне Янбулат авылында Миннегали Нугманов үскән нигездә дә Афган сугышында катнашкан райондашларыбыз җыйналды. Бүгенге көндә аның туганы яшитергән йортка Миннегали Нугмановның исеме уелып язылган элмә тактасы урнаштырылды. Шушындый ук истәлекле язу Тиләҗе авылында Илшат Хәйруллин яшәгән йортка да беркетелде. Алга таба чарада катнашучылар Афган сугышында һәлак булган райондашларыбызның каберләрен зыярат кылды. Ел сайын килеп монда чәчәкләр куябыз, шайтырып искә алабыз. Бу афганчылар хәлитмиенә бик зур рәхмәт, шайтып ел сайын килгәннәр өчен, шайтып чәчәкләр куйганнар өчен. Шайтып кадерен белеп торган өчен. Ну, әйтәсем килә айдар минем калганнарына, шуларның кадерен белә кирәк исәннәрнең менә монда. Афганчылар күп икән бездә, сүгел икән, менә мин бүген күрдем бик. Менә аларның кадерен белә кирәк. Алга таба чарада катнашучылар Афган сугышында һәлак булган райондашларыбызның каберләренә бардылар. Батырларның даны еллар узса да онытылмый. Илшат Хәйруллинның, Миннегали Нагумановның каберләре тере чәчәкләргә күмелде. 12-нче тапкыр Теләче һәм балалар яшь-үсмерләр спорт мәктәбе тарафыннан Миннегали Сафин призына көрәш бәйгесе үткәрелә. Ленин һәм Кызыл байрагы орденнары иясе Миннегали абый хөрмәтенә үткән ярыштан репортажны сез, хөрмәтле тамашачылар, киләсе чыгарылышларда тулырак ишетә алырсыз. Уку елы тәмамланырга да озак вакыт калмады. Алда укучыларны имтиханнар көтә. Бердәм дәүләт имтиханнары укучы һәм укытучы авызыннан көндә диярлек яңгырый. Шушы көннәрдә узган директорлар киңәшмәсендә дә сүз әнә шул хакта барды. Узган атнаны Үзәк урта мәктәбе базасында районыбыз мөгаллимнәре катнашында конференция булып үтте. Конференция кысаларында ачык дәресләр, тәрбия чаралары уздырылды. Мәктәп директорлары сыйфатлы белем бирү дигән темага фикер алышты. Эшлекле сөйләшү барышында район башлыгы Илдус Зарипов та катнашып, бердәм дәүләт имтиханнарына бәйле үзенең фикерләрен җиткерде. Һәр бала сыйфатлы белем алырга тиеш. Без моңа ирешергә тиеш, диде ул. Сөйләшү барышында бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыруда чыгарылыш сыйныф укучыларының индивидуаль мөмкинлекләре хакында, имтиханнарга әзерлек уңаеннан эшләнгән эшләр, килеп туган проблемалар турында тулы анализны мәктәп директорлары ясады. Сөйләшүдә белемнең сыйфатын яхшырту мәсьәләсе төп бурыч итеп куелды. Эшлекле киңәшмәдә мәктәпләребезнең юл картасы тәкъдим ителде. Бердәм дәүләт имтиханнарын бирүгә әзерлек уңаеннан мәктәп коллективларының эшчәнлегенә тирән анализ ясалды.
Узган ялларда Шаңғы юлы 2016 ярышы кысаларында район халкы шаңгыга басты. Кызлар, егетләр, ир-ат һәм хатын-кызлар һәрберсе айрым чакрымнар узды. Ярышларда еш катнашкан мәктәп укучыларына бәйгедә катнашу кыенлык тудырмады. Җиңүчеләр бәйге ахырында истәлекле бүләкләргә лаек булды. Без Олы Нурсы мәктәбеннән килдек. Нурсы мәктәбе якларга килдек. Шаңгыда еш йөрисезме менә? Җиңгәнегез бармы? Шөгыльләнәсезме икән шаңгы белән? Әйе, шөгыльләнгән бар. Көн сайын шөгыльләнәбез. Урын алып кайттым, 3нче урын. Бүген менә көн ничегрәк шаңгы шумый дип та сөйләшәләр монда егетләр, кызлар шуып карадыңмы әле? Әйе, шуып карадым, бик әйбәт. Менә монда ярышлар кирәкме икән? Кирәк. Көн сайын әйтеп торса да бер сүзем юк. Мин үзәк мәктәбеннән килдем, я бик ошый шаңгыда йөрергә. Һәм мин секциядә бөтен җирдә катнашам. Менә быел шаңгыга ярышларда ничәнче тапкыр катнаштың әле? Җиңүләр бармы икән? Мин 2 тапкыр катнаштым, берсендә җиңә алмадым, монсында белмим. Районыбызның яңадан торгызылуына 25 ел тулу уңаеннан авыл җирлекләре район оешма предприятиеләре катнашында сәнгать фестивале дәвам итә. Әлеге авыл җирлекләре чыгыш ясый. Аларга бәяне мәртәбәле жюри бирә. Киләсе чыгарылышларыбызда бу концертларның матур мизгелләрен тәкъдим итәрбез. Районыбызда Туган җирем Теләче дип исемләнгән халык иҗаты фестивале башланып китте. Әлеге фестиваль районыбызның яңадан торгызылуына 25 ел тулу уңаеннан үткәрелә. Бәхет нурларында кыйдым. Үз илемдә, үз туган җиремдә яңа көн туа. Сулар һавам да, кишәр суым да, татлы, шифалы синдә туган җирем. Һәр тереклек иясе, чәчкә гөлләр дә, тау-ташлар да үзләренең барлыгы турында җиһанга аваз сала. Үз илемнең йомшак шаян җилләре. Бәйгене Алан җирлеге үсешчәннәре башлап җибәрде. Икенче булып район мәдәният йортында Баландыш авылы җирлеге чыгыш ясады. Концерт җыр биюгә бай булды. Туган төбәген яратучы ир-егетләрнең җырлары да Баландышка багышланды. Күңелләргә үтеп керлек гармон моңа кемнәрне генә дулкынландырмады икән. Районда гына түгел, республикада танылып өлгергән Нәркис бию төркеменең чыгышы да концертка ямь өстәде. Теләче базары күренешен гәүдәләндергән театраль күренешкә барысы да сыйган. Җыр бию нәфис сүздә. Һәр авылның әйтик үзенең булган тырыш халкы бар, шән халкы бар, талантлары бар, гармончылары бар, җырчылары бар, биючеләре бар, үзләренең җырлары бар, үзләренең тарихы бар. Әле мин хәтерлим, Теләче базарын үземдә мәктәп вакытында укыганда, менә алар аны бүген искә төшереп киттеләр. Чынлап та күп сулар аккан, күп вакыт, бу зур тарих. Молодцы. Нәрсә дип әйтергә кирәк? Һәрберсен менә җиренә җиткереп бу матур итеп башкардылар. Бик зур рәхмәт итәсе килә минем Нәркис бию коллективына. Алар бүген сирәгәйгән, чөнки алар вакытында, заманында дип әйтергә кирәк. Районыбызның данын күтәреп бирделәр. Бик зур рәхмәт. Кызлар алар монда эшәүгенә, инде тормышка да чыкканнардыр алар. Мин чынлап та күп генә вакыт үтсә дә, менә яшьлеккә кайтам, мин дә тыңлап утырдым. Шундый заманнар күпме вакыт үтте. Алар бүген күренеп тора, биюче кызлар булып үстеләр,
Бүген дә урта мишле кызлар белән алар матур дип бийделәр. Фестиваль бәйге апрель айында гала-концерт белән төгәлләнәчәк. Җиңүчеләрне кыйммәтле бүләкләр көтә. Иҗат фестиваленең максаты талантлы балаларны, яшьләрне барлау, аларны иҗади яктан үстерүдән гыйбарәт. Районыбыздан чыккан танылган сәнгатькәрләр иҗатына мәхәббәтте уяту. Илмира Әхмәтҗанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. Авылларда барган халык җыеннарын даими күрсәтеп бирдә яңгыраган проблемаларны яңгырата бардык. Әбдә авыл җирлегендә үткән җыенда да халык үзләрен борчыган сорауларны район җитәкчелегенә яңгыратты. Әбдә авылында яңа клуб, фельдшер-акушерлык пункты булар халыкны борчыган иң төп мәсьәләләр. Хәзер исә хуҗалыкларда хисап сайлау җыелышлары бара. Игенче хуҗалыгында үткән җыелыштан репортажны сезгә шулай ук хөрмәтле тамашачыларыбыз киләсе эфир чыгарылышында күрсәтербез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәзер сезнең тәбрикләү хатларыннан селгән музыкаль бүләк сәхифәсенә тукталырбыз. Беренче тәбрикләү хаты Олы Кибәхуҗа авыл якларына юлланыр. Зәңгәр экраннар янына якынрак үзенең 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтүче Латыпова Мәрьям Гыйләҗетдин кызын дәшеп калабыз. Исәнмесез, хөрмәтле Теләче телевидениесе хезмәткәрләре, сезгә Теләче районы Олы Кибәхуҗа авылыннан язабыз дип башланып китә әлеге тәбрикләү хаты. 16 февраль көнне Олы Кибәхуҗа авылында гомер кичерүче кадерле әниебез Латыпова Мәрьям Гыйләҗетдин кызының әбиебезнең туган көне 90 яшьлек юбилее. Кадерлебез, сине чын күңелебездән юбилеең белән котлыйбыз. Син һәр көнне күңел җылысы бирүче, киләчәккә өмет, ныклык, таяныч булучы үрнәк. Без Аллаһы Тәгаләдән бу җиһанда тагын да озаграк гомер кичерүеңне, сау, сәламәт булуыңны сорыйбыз. Син тормыш авырлыкларын җиңә килеп, сабырлык үрнәге булып яшәдең һәм яшисең. Синең акыллы киңәшләрең безгә тормышта зур терәк, алга табада безне куандырып, авырмыйча, балаларыңның, оныкларыңның, якыннарыңның күңел җылысын тоеп яшәргә язсын. Гел шулай киң күңелле, изге җанлы булып кал. Кешелекле бит син, изге җанлы, ярдәмчел син дуска, туганга. Синнән газиз кеше бармы икән? Без бәхетле тик син булганга. Өебезнең кояшы син, әни, һәр кемгә җитә җылың, безнең белән бергә, әни, җырла син тормыш җырын. Күк кояшы белән бергә синең олы җаның безне җылытсын, син терәге безнең барыбызның, куанычы олы тормышның. Кышлар матур аккарлары белән, бураннары белән кадерле, җан аклыгын саклап саулык белән яшә, әни, булган гомереңне. Сине яратып киленең Мусалия, оныкларың Рамил, Ләйлә, Рәмис, Гөлия, Нияз, кызларың Мөнәвәрә, Резидә, киявең Фидаил. Хөрмәтле туган көн иясе Мәрьям апа, ихлас күңелдән әлеге матур юбилеегыз 90 яшьлегегез белән ихластан без дә тәбрик итәбез. Киләчәк гомерләрегезне дә әнә шулай матур итеп үтә алсагыз иде. Балаларыгыз, оныкларыгыз һәр вакыт сезнең янәшәдә булсын. Саулык, сәламәтлек, бәхет һәм шатлыклар насыйп булсын сезгә. Гомер бәйрәмегез белән. Fatihаңны бирдең, ак биләүгә безне
Хәзер укылачак тәбрикләү хаты югары Кибәхуҗа авыл якларына юлланыр, Зәңгәр экраннар янына. Шулай ук юбиляр Хәмит әфәндене дәшеп калабыз. 18 февраль көнне Теләче районы Югары Кибәхуҗа авылында яшәүче Гатаулин Хәмит Захит улының туган көне 60 яшьлек юбилее. Әнә шулай башланып китә чираттагы тәбрикләү хаты. Кадерле без, сине чын күңелдән туган көнең 60 яшьлек юбилеең белән тәбрик итәбез. Сиңа озын гомер, күңел тынычлыгы, саулык, сәламәтлек, иман байлыгы телибез. Безнең әтиебез 38 ел дәвамында колхозда бензавод шоферы булып эшләде. Ул һәр вакыт төгәл эшенә җаваплы карады. Эшендә сынатмады, тырышып эшләде. Ял вакытында да безне ял иттерә белде. Әти, без балаларыңа киләчәктә дә яшәеш чыганагы булып торуыңны, әни белән бергә тигезлектә кайгы-хәсрәт күрми озак яшәүегезне телибез. Безгә Аллаһы Тәгалә әле бик күп юбилей туган көннәрне каршы алырга насыйп итсә иде. Зур бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен, сәламәтлек ярты бәхет диләр, шушы бәхет читләп үтмәсен. Сәламәт бул, күңел күгең тыныч булсын, юбилей ул шатлык тәхете. Насыйп булсын сиңа киләчәктә оныкларың сөеп куанычта һәм шатлыкта яшәү бәхете. Иң изге теләкләр белән әниебез, балаларың, кияүләрең, киленең һәм 6 оныгың. Хөрмәтле туган көн иясе Хәмит әфәнде, ихластан без дә кушылабыз әлеге тәбрикләү хатындагы җылы мотор теләкләргә. 60 яшьлек юбилеегыз котлы, мөбарәк булсын.
Более 40 жизней разбиваются каждый вечер из-за управления автомобилем в нетрезвом состоянии. Выпил, не заводись, разобьешься. Движение безопасности. бездтп.ру. Дети на дорогах, будьте внимательны. Дөньяда иң матур ил ул минем туган илем. Дөньяда иң матур тел ул минем туган телем. Халыкның тиңдәшсез байлыгы туган теле. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Ләши телевидениесының бу эфир чыгарылышы да ахырына якынлашты. Мин сезгә матур кичләр теләп калам. Әлеге кичләр сезгә якын һәм кадерле булган кешеләр янәшәсендә үтсә иде. Исән сау торыйк, киләсе очрашуларга кадәр.